Hayırlı gün dostlar, Açıqdan Açıq Сөйләшү сәхифәсендә бүген дә янәдән кунак. Ул һәрвакыт кешеләргә ярдәм итәргә ашыгып торучы шәфкать иясе Гөлия Мәҗитова. Гөлия, hayırlı gün. Ничек хәйрләр? Яхшы, Аллага шөкер. Аллага шөкерме? Урамда яз, мин уйлыйм синең күңелеңдә дә шундай яздыр дип. Рәхмәт безгә килгәнең өчен. Һәм инде беренче традицион сорау, мин беләм синең үзең балык пистәсе кызы. Калган эшләрен белмим инде. Тияргә кем, гаилә буенча бала булдыгыз сез. Бала бакчасында йөргәнсең, син балык пистәсе кызы булгач, мәктәпне бетердең. Мәктәпне бетергәндә үк менә бу медицина өлкәсенә бару хыялы бар идеме синдә? Әйтәм, нәрсәләр гашыклык кертегә? Әйдәгез, сөйләп үткәрәм. Минем әти-әнием Габделфәт белән Мөслимә. Туып үстем Рыбныйда, балык пистәсендә. Беренче гимназияда укыдым. Садикта яслигә тоже. Үзебездә йөрдек. 3 яслигә генә йөрдем мин. Эше булай, бәхет шулай булды. Эштә кайдан башладың? Башта үзебезнең якта Солнышко дигән яслигә килдек, йөрдек. Аннан соң мин кичкенә булгач, яни тагын дальше бирмәкче, яслигә йөрде инде. ЦДТ элек булды, анда садик. Менә шунда йөрдем мин. Соңрак кына кирдем мәктәпкә, 8 тулганда гына. Беренче гимназияны тәмамладым. 4нче класстан бирле шәфкать туташы булу хыялы бар иде. Нәрсәдән килде ул Гөлия? Сезнең гаиләдә бар име ул шәфкать ияләре шундый? Минем апамнар шәфкать туташлары, шуларга карап, менә минем дәгин шәфкать туташы булып кешегә ярдәм итәсем килеп, кешегә кирәкле икәнне тоеп яшисем килгәндер. Менә шундый. Һәм мәктәпне бетерүгә үк син инде медицина теләгенә уза киттең. Әлбәттә. 2009 елда мин мәктәпне тәмамладым. Казан медицина көллиятенә кердем. Анда 4 ел укыдым. Соңыннан мин аннары кайттым балык пистәсенә. Һәм инде беренче эш көнеңне кайдан башлап җибәрдең килде сиңа? Искарышта. Искарыш авылында. Искарыш авылында. Мине шунда по направлению дип әйтим, җибәрделәр. Мин ул Искарыш авылын, халкын гомумән белмидер идем. 2 ел ярым анда эшләдем. Шул. Ялгышмасам, синең тормыш иптәшең дә Искарышныкы, әйме? Иә. Сез шунда таныштыгызмы, әллә инде алданрак бер-берегезне белә идегезме? Без шунда таныштык. Без аның белән 1 ел йөрдек. Улга кул тотынышып. Соңыннан без өйләнешергә булдык. 2015 елның январында без өйләнештек. Һәм матур гаилә корып җибәрдегез. Иә. Гөлия, авыл җирендә эшләү авыр. Ни әйтсәң дә, авыл халкы бит ул үзенең сәламәтлегенә салкынрак карый. Аларга аңлату шарапара кирәк. Район һәм шәһәр халкы белән чагыштырып караганда, авыл халкы белән уртатыл табу кыенрак. Сезне авыл җирендә шәфкать туташы булып эшләр өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Беренчедән сабырлык, үз эшемне ярату, һәм дә инде кешегә ярдәм итәм дип шундый стимул белән эшләргә. Мин уйлыйм, син авыл халкы белән уртаклык тапкансың дип. Әйе. Таптыгызмы? Ничә 2 ел ярым эшләдегезме син? Әйе, мин 1 ел буе бер әбидә торган идем. Ул минем өчен бик тә якын, мин аны әйтеп үткәрәсем килә. Аның исеме Фирдәүсә апа. Без аның белән әби белән онык кебек тордык. Бик дус, без әле дә һаман да аның белән бик тыгыз элемтәдә, бик әйбәт сөйләшәбез. Кызым гына дип тора, менә шул. Миңа бик положительный яктан. Истә калды, Искарыш калды. Балык пистәсенә сине чакырып китерделәрме Гөлия? Әллә инде авыл җирендә эшләү авыр булганга күрә аннан китергә мәҗбүр булдыңмы син? Балык пистәсенә ничек килеп кирдең? Минем
иң зур хыялым авылда эшләү түгел, район үзәгендә. Бик тә скорыйда эшлисем килгән иде. Минем бит инде ул төп профессиям дигәндәй. Һәм ул хыял тормышка ашты. Ашты. Әйе. Аллага шөкер. Бүгенге көндә мин бик бәхетле, бик сөйнәм үземнең шушында эшләгәнемә. Ничә ел эшлисең син монда хәзер медицина өлкәсендә? 3 ел була. 3 ел. Менә бу 3 ел буена берәр шундый хәтердә калган моментлар булмадымы? Гөлия. Бик күңелсез моментлар булмады. Минем аварияларга чыкканда да безнең куркыныч, шундай үлем китемнәр булмады. Минем эшләү дәверендә, Аллага шөкер, Казанга илтәсен илтеп калдык. Булды шундай тяжелый, бик авыр хәлдәге кешеләр. Алар әлдә рәхмәт әйтәләр, күргән сайын дип әйтим. Кешегә ярдәм иткәч, күңелдә ниндидер рәхәтлек тоела, әйме? Алдагы эшкә минем стимул дип әйтәләр инде. Эшлисем килеп тора. Эшкә дә мин, как на праздник дигәндәй, яратып киләм. Сагынып киләм дигәндәй. Димәк, сезнең коллектив әйбәт? Безнең коллектив бик әйбәт, Аллага шөкер. Начальство, начмет, барысы да бик әйбәт. Гөлия, менә син карап торышка, шундый бер дә үпкәли белми торган, шундый милаем генә инде, кызчыкка шагасың. Син үпкәли беләсеңме гомумән? Үпкәли беләм. Үпкәли беләсең, ачуын саклыйсыңмы? Скорпион бит, шаяннар. Шулайдыр. Бардыр. Мин теге нәфрәт утында янмыйм. Просто делаю выводы дигәндәй, урысча әйтә. Мин шундыйрак. Аңлашылды. Гөлия, инде әскенә эш темасыннан читкәрәк китеп, әйтәбез әле гаилә темасына кайтып. Бүген белүчә инде әйме, сез бу музыкада кәүдә түгел. Мин уйлыйм, безнең бала кыстасы халкын ул кыстындыра торгандыр. Ничек дөнья аерылды икән инде, ничек битте икән, шәһәр матур эшләгәннәр бит. Аны сәбәбе безгә әйтеп китә алмассың икән син?